Время сильно изменило нас, но дружба все та же. Шәһәр һәм район мәктәпләреннән җыелган укучылар Илдус Диндаровка үз иҗат җимешләрен татаргана түгел рус телендә дә җиткерә. Һәр чыгыш артыннан профессиональ язучыдан объектив бәя ала. Бүгенге көндә барлык укучылар да кулларына китап тотып алып, шәхесләр белән язучылар һәм шагыйрьләр белән танышып өлгерә алмыйлар, әмма мондый очрашу бик актуаль. Шарада Илдус ага укучыларны үз иҗаты белән таныштырды, шигырьләрен укыды, китапларында нинди темалар күтәрелгәнен, әсәрләрнең геройлары турында сөйләде. Мондый очрашулар бүгенге яшьләргә бик кирәк дип саный катнашучылар. Bu очрашудан соң аларның менә китапларына уку теләге уяныр дип уйлап калабыз инде. Һәм инде менә бу Илдус Диндаровның мин телим дәвамчылары булсын иде. Әдәбиятыбыз яшәрсен иде. Bizga bek yoqishadi. Uning kitoblari turida ko'p kitoblari bor ekan. Uning turmush yo'lini bildik. Biz tatar tili һәм әдәбият тән олимпиадаларда катнашабыз. Шулай урыннар алабыз. Бик ошый. Якташыбыз сүзләренчә, ул очрашудан канәгать, шулай да чарада иҗат итүче егетләрнең һәм иң мөһиме татар телендә каләм тибрәтүчеләрнең аз булуы күзгә ташланган. Tatar yazıçılarının hem Rumen yazıçılarının birinci buruşu nəsədir? Üzləri uğruna kilətiran yaş bundan tabu. Kalem tibretüşü, ilham aluşu, icad tartılışı, balalarını bağlav. Менә шул безнең беренче максат. Һәм аларга үсештә ярдәм итү. Очрашу тәмамлангач та укучылар таралышырга ашыкмады. Илдус Диндаров белән күзгә күз карашып аралашырга, иҗатларына кагылышлы киңәшләрен ишетергә теләделәр.